Бу видеода күпме йөрәк әрнүе. Миләүшә Газижанова аны үзе төшергән. Этләрдән исән калган бәбкәләр куркып кычкырыша. Бу хәл бер көнлек булган. Хуҗабикә каз бибиләренең ашыргаланып кычкырган тавышына йөгереп чыга һәм шушындый күренешкә тап була. Карасам, bütün бәбкәләрем үле килеш яталар. Аптырадым, чистый, жаңадан чыгып, жаңадан кирип карадым. Нишләргә белмәдем. Эшләре, бошлары әмнәп жата. Койсысын ошаганнар, койсысын ошамаган. Ишет кергән иде ди Хуҗабикә. Берәр кешенекеме яисә хуҗасыз этләрме икәнен тәгаен генә әйтә алмый. Алар авыл урамында еш күренәләр ди. Куралты куралары янына да килгәннәре булган. Миләүшә Газижанова инде 20 еллап каз асрый. Бер юлы изәрне ала идек ди. Быел да каз алар алдыннан барлык урыннарын яхшылап эшләгәннәр. Төнлә менә бу сарайга кертә торган булганнар. Моңарчы этләр кергәне булмый. Бу ниләр булый турмыйдыр, потому что ошарга биргән корм өстендә bütün эт эзләре. Миләүшә Газижанова бәбкәләр алу өчен ел буе үстергән үгезен саткан була. Бу гаиләгә килгән матди зыян 80 мең сумга якын. 200 башны мусорга апарып отынды сине. Түзә туган түгел. Нырлат авылында яшәүчеләр этләрдән сарланып инде берничә мәртәбә авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсен күрмиләр. Авыл хуҗалыгы башлыгы безгә аңлатма бирүдән баш тартты. Без бит урамга да хашара куркабыз. Балаларны урамга чара куркабыз, кичкенә балалар җири урамда. Безнең даже центральный урамда кешегә сикрәләр ул этләр. Узган җылны эт сикерде менә улма хәзер курка ул менә. Иногда мин кошы алам улымнан да или әбисе алам менә кошы. Яшелүзән хакимияте этләрне аулау буенча Котепёс оешмасы белән килешү төзелгән, ләкин әлеге оешмада бу авылдан мөрәҗәгатьләр килмәде диләр. По Нурлатам вызовов не было. Нурлаттан безгә зарланып шалтыратучылар булмады. Иң күп зыян күрүче авыллар Асинова, Васильева һәм Яшелүзәннән. Иртәгә бу хәл булган хуҗалыкка барачакбыз. Нурлаттагы хәлләр турында безгә районның башкарма комитетында сездән генә ишеттек диделәр. По Нурлатам там... Нурлатта 40 итләр генә түгел, йорт этләре дә бик күп. Аларның күбесе бәйдә тормый. Бу эшне тикшерәчәкбез. Авыл халкы белән дә сөйләшү булачак. Яшелүзән җитәкчеләренә тагын бер авылдагы проблеманы хәл итәргә туры киләчәк. Нырлат белән күрше булган Күгеш авылында да хуҗасыз этләр тавыкларны ботарлаган дигән хәбәр килеп иреште. Яшелүзән районыннан Чулпан Касыймова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.